Күңелләр шатлыкка тулып, бүген җылы котлау сүзләрен якын кешебез, сөекле абыебыз Кузахметов Илмир Мунировичка җиткерергә ашыгабыз. Бүген 4 август көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шул сәбәпле сеңлесе Руфия, кияве Камил, племянницалары Рита, Юлия, Миленочка һәм Ришатик сезнең тапшыруга хат язабыз, дип башлана әлеге котлау сәламе. Сөекле абыебыз 1964 елның 4 августында Иске Кулатка районы Масеевка авылында укытучылар гаиләсендә беренче бала булып якты дөньяга туа. Тырыш һәм бик акыллы егет булып үсеп, 8 сыйныфны тәмамлап, Иске Кулатка 1 номерлы мәктәбендә белем алуны 2 ел буена дәвам итә. Актив һәм төпле, акыллы булган егет Ульяновск шәһәренең педагогия институтының география факультетына укырга керә. Беренче курсны тәмамлап өлгергән студент армия сафларына алына. Кайтуынча укуын дәвам итә. Һәм дә укып бетереп, туган авылына кайтып, хезмәт юлын башлап җибәрә. Гомере буе сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, 35 ел буена укытучы булып намуслы эшли. Тырыш хезмәте өчен ул Мәгариф министрлыгының төрле дәрәҗәдәге почет грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән билгеләнә. Югары категорияле укытучы буларак үз эшенең остасы була белде абыебыз. Аны хезмәттәшләре хөрмәт итте, әти-әниләр һәм балалар бик хөрмәтләп яраттылар. Хезмәт ветераны исеменә лаек булган абыебыз бер генә көндә тик тора белмәде. Балаларга белем һәм тәрбия бирергә ашкынып, эшен яратып башкарды. Үз авылыбыз мәктәбе юкка чыкса да, абыем әле һаман да Иске Мастяк авылында биология, география, ОБЖ дәресләрен укытып килә. Шәхси тормышына килгәндә җиңгәбез Алсу белән мәхәббәт тулы гаиләдә 2 кыз тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә инде ул оныгы Альмирчикка бик ягымлы бабай булып та яши. Быелгысы елны Альмир да 1 сыйныфка укырга керә. Абыем белән мин горурланам. Ул минем әти урынына калган абыем. Әйе, әйтүләре авыр булса да, әти-әни бүгенге көндә дөньяда юк инде. Шуңа да туган авылыбызга кайтканда, абыйларга туган йортка кайткандай булабыз. Алар бик җылы каршы алып озаталар. Һәр вакыт сый тулы табыннары, ачык шат йөзләре аларның. Ярдәм кирәк чакта абыем беренче килеп тә җитә. Абыебыз, сине матур юбилеең белән котлыйсыбыз килә. Сиңа кадерлебез, кырыштай саулык, озын гомер һәм якты, кояшлы көннәр, саф һава, бәхет, кайгы-хәсрәт күрмичә, тәрәзәләреңдә күп еллар якты ут януын телибез. Алсу җиңги белән бик күп санлы оныклар күреп, тигез гомер кичереп, матур картлык каршыларга телибез. Сөекле, якын кешебез, җитте синең бәйрәмең. Шуңа да хәзерләп куйдык изге теләк бәйләмен. Күп үтелгән юлларында сынаулары җитәрлек, борылып карасаң артка таба хәтта исең китәрлек. Тулы ир-ат, гаиләң тату, үсте буй балаларың, хезмәттә гел өстен булдың, сөяләр туганнарың. Бәхетле булырга тагын ниләр кирәк булсын ди, бәйрәмеңдә җылы кояш гел елмаеп торсын ди. Абый диеп горурланып сине телгә алабыз. Бәйрәмең белән ихластан котлап җырлар салабыз. Хөрмәтле Илмир Мунирович, матур юбилеегызны бизәп, якыннарыгызның музыкаль бүләгендә тыңларга чакырып калам. Жаласын, әнетің бізге берген. Обылсынлы болып ешім, ұлы бек зор бәхет екен. Қатылымыз сені обыям, бүгелені зор бәйрәмін. Шым көңілден бөлек едім, шушы шешке бейрәмін. Қатылымыз сені обыям, бүгелені зор бәйрәмін. Шым көңілден бөлек едім, шушы шешке бейрәмін. Җитәкләп, әти-әни кочагына сыйнып идеп икәүләп. Катылыйм сине абыем, бүген зур бәйрәмең. Чын күңелдән бүләк идем, шушы шешкә бәйрәм. Катылыйм сине абыем, бүген зур бәйрәмең.
Яшәгін якты болсын, яктырсын минем юлыны. Яшик бергә тату булып, унытып туган алакына. Катылыйм сине абыем, бүген иң зур бәйрәмең. Шым күңелдән бүләк идем, шушы чишкә бәйрәмең. Катылыйм сине абыем, бүген иң зур бәйрәмең. Шым күңелдән бүләк идем, шушы чишкә бәйрәмең. Шым күңелдән бүләк идем, шушы чишкә бәйрәмең. Шушы чишкә бәйрәмең. Алга таба атлыйбыз һәм чираттагы котлау сәламе шулай ук Илмир Мунирович сезнең өчен язылган. Бу юлы аны иске кулаткадан сеңелегез Гөлнара гаиләсе белән язганнар. Кадерле, сөекле, хөрмәтле абыебыз. Бүген син ир-атлар өчен бик күркәм юбилееңа җитештең. Тормышның бар ягыннан да өлгерергә тырышып сизми калдың 60 яшеңә җиткәнеңне дә. Ләкин саннарың арта барса да, күңелеңдәге булган энергияң, дәртең кимеми. Син һаман да шундый ук яшь һәм эш сөючән булып торасың. Үз язмышыңның гүзәл чәчкәсен, Алсу җиңгәбезне очратып, тату уягызны корган идегез. Инде дистәләгән еллар бергә яшәп, алмадай татлы балаларыгызны тәрбияләп үстердегез. Алар да сезне кабатлап бик акыллы һәм тыйнак балалар булып үстеләр. Гомере буе Алсу җиңгәбез дә безгә бер туган апабыз шикелле яшәде. Бушка әйтми торганнардыр, ир-атның бу тормышта бар ирешүләре дә хатын-кыз ярдәме белән дип. Әйе, бар олы ир-ат артында Алсу апабыз сыман олы хылыклы хатын-кызлар тора. Аңа сиңа аны бәхетле килеш яшәтүегез өчен бүген без бары бишле билгесе генә куяр идек. Сез ыгы-зыгылы тормышта без туганнарыгызга да вакыт табып, һәр вакыт олы күңелле һәм мәрхәмәтле булып яшәп киләсез. Без моның өчен мең рәхмәт укыйбыз. Гомерегезнең алдагы һәр көне дә имин уссын. Барчабызны да елмаюың белән гел сөендерсә идең. Бүгенге бәйрәмең дә күркле үтсен. Теләгебез бүген иң мөһиме саулыкка төренгән озын гомер һәм тау кадәр бәхетләр. Теләр өчен бар әйбереңдә бар шикелле якыныбыз. Аллаһы Тәгалә шуннан мәхрүм итмәсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Раббым алда да ешрак күрешеп, туганнарча аралашып яшәргә насыйплар кылсын иде. Гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Котлап теләкләр җыйдык бит махсус сиңа диеп без. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус-туганнар бүген өеңә тулыр. Без еракларда булсак та күңел синең яныңда. Раббым язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагын да. Җиңги белән икәүләшеп яшәгез тигез генә. Кайгы-хәсрәтләрне күрми, бәхетне бүлеп кенә. Котлы булсын туган көнең. Кабул ит теләкләрне. Хәлдән килсә салыр идек учыңа йөрәкләрне. Тыңлап ал да матур җырны. Канатлан, шатлан әйдә. Йылмайсыннарчы күзләрең матур булган бәйрәмдә. Хөрмәтле Илмир Мунирович, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы җырны да тыңларга чакырып калабыз. Ağalar kişini, bendesi dünyası. Abıyım kadirlim, izge yakın kişim. Sinnigiz ümiti, neslimiz tutkası. Abıyım kadirlim, izge yakın kişim. Sin bizge zor örnek, bizge zor tayanış. Tuğan kadrin bilip, yaşa jırlap gülüp, dünyalarga birkip uanaş. Dünyalarga sibip uanaş. Sen bergen kengешler, akıldan telgeşler. Yaşav jеңіл түгел, абыйсыз, туғансыз. Siz apa abıylar, en yakın tuğanlar. Canıma matur jır, bulup tuğansız.
якын туган булу, ярдәм кулла сузу, һәркемгә тәтми тормышы юлында. Әткәй булсын, якын туган булсын, кайгыда, шатлыкта, бәйрәмле табында.